Хәйерле көн! Татарча диктант акциясенә рәхим итегез. Нәби Дәүли. Яшәү белән үлем арасында. Менә алда кечкенә генә авыл күренде. Дөресрәге, кайчандыр авыл булган да, хәзер инде нигезе генә калган утырып. Янып күмергә әйләнгән өйләр урынында кабер ташлары кебек тырпаеп Шәре мишләр утыра. Авылда жан әсәре күренми. Колонна килеп җитәрәк, каяндыр шунда җимерекләр арасыннан бер әби белән бер кичкенә генә кыз килеп чыкты. Әбинең кулында чиләк, ә кыз кружка тоткан иде. Алар безгә су алып чыккан булганнар. Яннан атлаган немец солдаты йөгереп барды да әбинең шиләген тибеп аударды. Кызның кулыннан кружканы алып, аяк астына салып топтады. Һәм әби белән кызны куарга тотынды. Әби тиз генә китмәде. Яулыгының чите белән күзләрен сөртә-сөртә, улларым, балакайларым, бер Ходай гына сезне коткарсын инде, диде. Бу карт ананың сүзләре әле дә минем исемдә. Бүген дә аның кайгылы йөзе күз алдымда тора. Рус анасы безгә үзенең иң соңгы ярдәмен күрсәтергә теләде. Бәлки, икенче көнне ул үз иенең кисәүләре өстенә ятып үлгәндер. Аның туфрагы каршында мин бүген башымны ием. Кайда син, нәни кыз? Мин сине әгәр бүген очратсам, инде танымам. Шулай да мин сине оныта алмыйм. Әгәр исән булсаң, бәхетле яшә, аппагым. Синең нәни кулларыңнан без су ишә алмадык. Ләкин без ул авыр минутларда сезне күргәч күпме шатлык кичердек. Без туган илдә онытылмаган идек. Менә алда кечкенә генә авыл күренде. Язабыз. Менә алда кечкенә генә авыл күренде. Җөмләне тикшерәбез. Менә алда кечкенә генә авыл күренде. Киләсе җөмлә. Дөресрәге, кайчандыр авыл булган да, хәзер инде нигезе генә калган утырып. Язабыз. Дөресрәге, кайчандыр авыл булган да, хәзер инде нигезе генә калган утырып. Тикшерәбез. Дөресрәге, кайчандыр авыл булган да, хәзер инде нигезе генә калган утырып. Киләсе җөмләне тыңлыйбыз. Янып күмергә әйләнгән өйләр урынында кабер ташлары кебек тырпаеп шәре мишләр утыра. Язабыз. Янып күмергә әйләнгән өйләр урынында
Kabir taşları kebek tırpayıp, şere mişler utra. Tekşireviz. Yanıp kömürge eylengen üyler urnında kabir taşları kebek tırpayıp, şere mişler utra. Tınlayıbız cümleni. Ауылда жан әсәре күрінмей. Язамыз. Ауылда жан әсәре күрінмей. Жүмеләні текшіреміз. Ауылда жан әсәре күрінмей. Cümleni. Kolonna kilip jiterek koyandır şunda jimerikler arasından bir evi bilen bir kişkine gine kız kilip çıktı. Yazabız. Kolonna kilip jiterek koyandır şunda jimerikler arasından bir evi bilen bir kişkine gine kız kilip çıktı. Тикшерәбез җөмләне. Колонна килеп җитәрәк каяндыр шунда җимерекләр арасыннан бер әби белән бер кечкенә генә кыз килеп чыкты. Тыңлыйбыз җөмләне. Әбинең кулында чиләк, ә кыз кружка тоткан иде. Язабыз. Әбинең кулында чиләк, ә кыз кружка тоткан иде. Тикшерәбез. Әбинең кулында чиләк, ә кыз кружка тоткан иде. Киләсе җөмлә. Алар безгә су алып чыккан булганнар. Yazabız. Onlar bizge su alıp şıkkan bulganlar. Tekşireviz. Onlar bizge su alıp şıkkan bulganlar. Kelesi cümle. Яннан атлаган немец солдаты йөгереп барды да әбинең чиләген тибеп аударды. Кызның кулыннан кружканы алып, аяк астына салып таптады. Хәм әби белән кызны куарга тотынды. Язабыз. Яннан атлаган немец солдаты йөгереп барды да әбинең чиләген тибеп алдарды. Кызның кулыннан кружканы алып,
Ayak astına salıp topladı. Hem evi bilen kızını kuarğa tutundu. Cümleni tekşireriz. Yanından atlağan Nemet soldatı yigirip bardı da evinin şilegin tibip audardı. Kızının kolundan kruşkını alıp, ayak astına salıp toptadı. Hem evi bilen kızını kuarğa tutundu. Tınlıyız. Evi tizgine gitmedi. Yazarız. Evi tizgine gitmedi. Cümleleri tekrarlarız. Ebi dizgine gitmedi. Kilesi cümleni tanıyız. Yavlığının şiddi bilen gözlerin sürte sürte ullarım, balakaylarım bir hıdayına sizini kutkarsan indi dedi. Cümleni yazabız. Yavlığının şiddi bilen gözlerin sürte sürte ulların, balıkoyların bir Xuday ğına sizni kutkarsan indi dedi. Sizni kutkarsın indi dedi. Kızıl cümle. Bu kart ananın sözleri eli de minim isimde. Yazalız. Bu kart ananın sözleri eli de minim isimde. Tekşireriz. Bu kart ananın sözleri eli de minim isimde. Kilesi cümleni tınıyız. Bugün de onun koygılı yüzü göz aldımda tıra. Yazalız. Bugün de onun koygılı yüzü göz aldımda tıra. Cümleni tekşireriz. Bugün de onun koygılı yüzü göz aldımda tıra. Kilesi cümle. Rus anası bizge özinin en soñğı yerdemin kursetirge tiledi. Yazabız. Rus anası bizge özinin en soñğı yerdemin kursetirge tiledi. Tekşireriz. Rus anası bizge özinin en soñğı yerdemin kursetirge tiledi. Kilesi cümle. Belki ikinci günü
ул үз иенең кисәүләре өстенә ятып үлгәндер. Язабыз. Бәлки икенче көнне ул үз иенең кисәүләре өстенә ятып үлгәндер. Üstüne yatıp ölgendir. Şimdilerini tekşiririz. Belki ikinci günü o üst iyinin kisevleri üstüne yatıp ölgendir. Kilesi cümleni tanıyız. Onun tufrağı karşında min bugün başımını yiyem. Yazabız. Onun tufrağı karşında min bugün başımını yiyem. Тикшерәп җөмләне. Аның туфрагы каршында мин бүген башымны ием. Киләсе җөмлә. Кайда син, нәни кыз? Язабыз. Кайда син, нәни кыз? Киләсе җөмлә. Мин сине әгәр бүген очратсам, инде танымам. Язабыз. Мин сине әгәр бүген очратсам, инде танымам. Җөмләне тикшерәбез. Мин сине әгәр бүген очратсам, инде танымам. Киләсе җөмлә. Шулай да мин сине оныта алмыйм. Язабыз. Шулай да мин сине оныта алмыйм. Тикшерәбез. Шулай да мин сине оныта алмыйм. Киләсе җөмле. Әгәр исән булсаң, бәхетле яшә, аппагым. Язабыз. Әгәр исән булсаң, бәхетле яшә, аппагым. Тикшерәбез. Әгәр исән булсаң, бәхетле яшә, аппагым. Киләсе җөмлә. Синең нәни кулларыннан без су эчә алмадык. Ләкин без ул авыр минутларда сезне күргәч, күпме шатлык кичердек. Язабыз. Синең нәни кулларыннан без су эчә алмадык. Ләкин без ул авыр минутларда сезне күргәч, күпме шатлык кичердек. Җөмләне тикшерәбез. Синең нәни кулларыннан без су эчә алмадык. Ләкин без ул авыр минутларда сезне күргәч,
Күп мә шатлык кичердек. Азаккы җөмлә. Без туган илдә онытылмаган идек. Язабыз. Без туган илдә онытылмаган идек. Тикшерәбез. Без туган илдә онытылмаган идек. Диктантны тикшерәбез. Яшәү белән үлем арасында. Менә алда кечкенә генә авыл күренде. Дөресрәге, кайчандыр авыл булган да, хәзер инде нигезегенә калган утырып. Янып күмергә әйләнгән өйләр урынында кабер ташлары кебек тырпайып, шәре мишләр утыра. Авылда жан әсәре күренми. Колонна килеп җитәрәк, каяндыр шунда җимерекләр арасыннан бер әби белән бер кечкенә генә кыз килеп чыкты. Әбинең кулында шиләк, ә кыз кружка тоткан иде. Алар безгә су алып чыккан булганнар. Яннан атлаган немец солдаты йөгереп барды да, әбинең шиләген тибеп аударды. Кызның кулыннан кружканы алып, аяк астына салып таптады. Хәм әби белән кызны куарга тотынды. Әби тиз генә китмәде. Яулыгының шите белән күзләрен сөртә-сөртә, улларын, балакайларын, бер Ходай гына сезне куткарсын инде диде. Бу карт ананың сүзләре әле дә минем исемдә. Бүген дә аның кайгылы йөзе күз алдымда тора. Рус анасы безгә үзенең иң соңгы ярдәмен күрсәтергә теләде. Бәлки, икенче көнне ул үз иенең кисәүләре өстенә ятып үлгәндер. Аның туфрагы каршында мин бүген башымны иям. Кайда син, нәни кыз? Мин сине әгәр бүген очратсам, инде танымам. Шулай да мин сине оныта алмыйм. Әгәр исән булсам, бәхетле яшә, аппагым. Синең нәни кулларыңнан без су ишә алмадык. Ләкин без ул авыр минутларда сезне күргәч, күпме шатлык кичердек. Без туган илдә онытылмаган идек. Катнашуыгыз өчен бик зур рәхмәт. Диктант текстын укыды Яктылык мәктәбенең башлангыч сыйныф укытучысы Рәхимә Хәйрова.